Bütün sorular нәрсәгә син моның белән шөгыльләнәсең Мәскәүдә бит бик күп төрле милләтләр яши. Син татар булып йөрисең, горурланып сөйлисең. Казанның нәкъ үзәге бәйрәмчә бизәлгән Кремльдә ел дәвамында халкыбызны милли үзаңны саклауга зур өлеш кертүчеләрне бүләклиләр. Ел татары премиясын яңа ел алдыннан менә инде 3нче ел рәттән тапшыралар. Беренчеләрдән булып бүләкне Олимпия уеннары чемпионы Алина Захитовга тапшырдылар. Ул быел тамашачыга вакыт сакчылары дигән боз тамашасын күрсәткән. Бу милләтне спорт аша бөтен дөньяга танытуның бер алымы ди оештыручылар. Төрле проект телне саклау ягыннан булса, ул бөтенесе кирәк. Бу көндә тел, җыр, уку, мәчеткә йөрү, ул безнең милләтне саклау. Миллиард татар bizani татарча bilib тә белдермәй, но үзен татар дип саный торган кешеләр өчен. Беренче шитеп миллиард татар басмасы белгечләре милли үзаңны тәрбияләүгә өлеш керткән шәхесләрне сайлап алган. Аннары алар өчен социаль җилкәләрдә тавыш бирү башлана. Әлмәт театры директоры Фәридә Исмәгыйлова ел татар кызы номинациясендә җиңеп чыкты. Аларның фәхрине үтереп ташладылар спектакльдә премиягә лаек дип табылган. Фотографияны күрәм, шаккатам. Битем койсының башына килгән бу. Миңа ул гаҗәп булды. Күз яшьләрем белән рәхмәт укыдым. Әйтәм, кара әле нинди кешеләр миңа тавыш бирәләр. Илгиз Җиһангиров ел эчендә телеграмны татар теленә тәрҗемә иткән. Ул текстларны татарча язудан тыш функцияләрен ничек көйлисен туган телебездә аңлаткан. Аннан хәзер йөзләгән кеше файдалана. Үзем идеаллык ясадым, җиңел юл дип әйтмәс идем. Аны хәзер менә без татар әдәбият һәм сәнгать институты белән бергә яхтырга уйлыйбыз инде. 22 номинациядә 22 җиңүче. Яшьлегем капкалары композициясе белән Илсия Бәдретдинова ел җыр номинациясендә җиңә. Ел спортчысы дип көрәшче Динар Каримуллин таныла. Миллиард татар басмасы тарихчы, каллиграф, социологларны айрым билгеләп үтте. 2нче елга Алла берсә минем 2нче альбомым әзер булачак. Татар халык җырлары белән 5 җыр яздырдык, тагын 5 җыр яздырасы бар. Халкым өчен эшләргә тырышам, чөнки менә шушы альбомда да без сирәк яңгырый торган татар халык җырларын җыябыз. Бу конкурсның булуы минем өчен зур ачыш. Киләсе ел мәсәлән Татар дәүләт академия театрының 120 ел. Шул ук вакытта бу ел без Алтын битлек Россиядә иң шәп спектакльнең беренче мәртәбә Алтын битлеккә ия булдык. Милләтебезнең тарихын өйрәнүгә, мәдәниятын, гореф-гадәтләрен өйрәнүгә минем өлешем дә кергән икән. Димәк, әлбәттә, монда канәгать булудан башка хис булырга мөмкин түгел. Bütün sorular нәрсәгә син моның белән шөгыльләнәсең Мәскәүдә бит бик күп төрле милләтләр яши. Син татар булып йөрисең, горурланып сөйлисең. Яшьләре, һөнәрләре, яшәү урыннары төрле, әмма алар милләт һәм туган тел дип янып яши һәм аларның хезмәтен халык күрә. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.